Татар һәм башкорт әдәбиятлары классигы, күренекле шагыйрь, прозаик, публицист һәм драматург, хезмәт батыры, Башкортстанның халык язучысы Мәҗит Гафури, Габдел Мәҗит Нургани улы Гафуров 1880 елның 20 июлендә Уфа губернасының Стәрлетамак өязе, хәзер Башкортстан Республикасы Гафури районы Җилем Каран авылында авыл мөгаллиме гаиләсендә дөньяга килә. Яшьли ятим кала. Башта үз авыллары, аннары күрше Үтәш авылы мәдрәсәсендә укый. Уралда сезонлы эшләр башкара. 1898 елдан Троицк шәһәрендәге Рәсүлия мәдрәсәсендә укый башлый. 1905 елда Казанга килеп, Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга керә. Bir елдан соң укуын Уфаның Галия мәдрәсәсендә дәвам иттерә. Әдип гомере буе татар телендә иҗат итә. Беренче әсәрләре Казанда һәм Оренбургта басылып чыккан җыентыкларда урын ала. Сибир тимер юлы поэмасында, фәкыйрлек белән үткән тереклек повестендә, ярлылар яки өйдәш хатын хикәясендә гади халыкның авыр тормышы тасвирлана. Алга таба әсәрләрендә тәнкыйди юнәлеш көчәя башлый. Яшь гомерем, милләт мәхәббәте җыентыкларында самодержавиене бәреп төшерүгә өндәү сизелә. Әдипнең башлангыч шор лирикасы социаль мотивлар төрлелеге, лирик кичерешләргә бай булу белән үзенчәлекле. Әсәрләрендә шулай ук мәгърифәтчелек традицияләре, шәрык әдәбиятының реалистик элементлары, фольклор үрнәкләре чагылыш таба. 1905-7 еллар вакыйгалары аның милли азатлык идеяләре белән кызыксынуын арттыра төшә. Алмашыну 1906 елдан 1907 елга васият әсәрләрендә милли мәсьәләләр патша хакимиятенә каршы көрәш белән бәйләп карала. Реакция һөҗүменә җавап итеп, ул базарга чыктым, бай һәм хезмәтче, хәерче, кызганам һәм башка шигырьләрен яза. Бу шур иҗатында пессимистик авазлар, кайгы, хәсрәт мотивлары яңгырап алса да, ул реализм принципларыннан читкә тайпылмый. Әсәрләрдә социаль гаделсезлек фаш ителә, кыю иҗтимагый фикерләр әйтелә. Шушы елларда Мәҗит Гафури мәсәл жанрында актив иҗат итә. 1907-17 еллар арасында социаль юнәлешле, хөкемдар һәм халык мөнәсәбәтләре проблемаларын яктырткан 27 мәсәл яза. Октябрь революциясеннән соң Гафури Башкортстанда вакытлы матбугатны нигезләүгә күп көч сала. Иҗатында гуманизм идеаллары тантанасы, мәхәббәт романтикасы алга чыга. Бу аның мәхәббәт хатлары повестендә, Таң яктысы, Беренче мәхәббәт, Янган йөрәк шигырьләрендә ачык күренә. Беренче бөтен дөнья сугышы чоры әсәрләрендә сугышка карата халыкның кискен протесты белдерелә. Февраль революциясен шагыйрь эшчеләрне данлаган Хөррият иртәсе, Кызыл байрак, Хисап көне һәм башка әсәрләре белән каршылый. Совет чорында Мәҗит Гафури иҗаты яңа темаларга байый. Патриотизм, халыклар дуслыгы, социалистик хезмәт аның иҗатында үзәк урыннарны ала. Шул ук вакытта ул хезмәт халкының революциягә кадәрге тормышын яңа позицияләрдән торып сурәтли. Эшче поэмасы, Ялчы, безнең әйберләрне сатканда хикәяләре, Кара йөзләр повесте, Тормыш баскычлары, шагыйрьнең алтын приискасында кебек автобиографик характердагы проза әсәрләре татар әдәбиятының казанышы буларак кабул ителә. Әдип драматургиядә дә каләм көчен сынап карый. Аның аталар һәм балалар проблемасын яктырткан 20 еллардагы авыл хуҗалыгы, коммуналары тормышын сурәтләгән Кызыл йолдыз пьесасы үз вакытында җәмәгатьчелек тарафыннан хуплап каршы алына. 1923 елда Мәҗит Гафуриның 20 еллык иҗат бәйрәме зурлап уздырыла. Шул уңай белән аңа Башкортстанның халык шагыйре дигән мактаулы исем бирелә. 1928 елга кадәр ул нәшрият, газета, журнал редакцияләрендә эшли, аннары профессиональ язучылык хезмәтенә күчә. Аның әсәрләре төрле телләрдә бик күп мәртәбәләр бастырыла. Татар һәм башкорт телләрендә күп томлык әсәрләр җыелмалары нәшр ителә. Кара йөзләр повесте сәхнәләштерелә. Әсәр буенча опера языла. Эшче поэмасы нигезендә шулай ук опера иҗат ителә.
Мәҗит Гафури 1934 елның 28 октябрендә Уфа шәһәрендә вафат була. Казан, Уфа шәһәрләрендәге урамнарга аның исеме бирелгән. Әдипнең ядкәре Башкортстандагы район исемендә мәңгеләштерелә. Башкорт дәүләт академия театры 1971 елдан Мәҗит Гафури исемен йөртә.